Узган атнада район үзәк хастаханәсендә донор көне узды. Республиканың кан тапшыру үзәгенең күчмә станциясе бригадасы хезмәткәрләре Теләчедә булып донорлардан кан кабул итте. Узган 2014 елның февраль аенда 76, октябрендә 67 кеше кан тапшырган булган. 2015 елның ноябрендә әлеге күрсәткеч 86-га җитте. Гадәттәгечә авыл җирлекләреннән кан тапшырырга килүчеләр күп иде. Аеруча Олымиша, Сауыш һәм Теләче авылы активлык күрсәтте. Кан тапшыру кемнеңдер гомерен саклап калуга өмет, ышаныч дигән фикердә донорлар. Бер дә куркмыйм, бик рәхәт, организмга ул файда гына китерә. Каннар, тромболарны бетерә. Бик әйбәт. 7нче тапкырын бирү, бүген 8нче була алайса. Башкаларга нәрсә тәкъдим итәсең? Бит кешегә дә җирергә, кан бирергә бик әйбәт, бик организмга әйбәт кенә. Кан бирер алдыннан җиңелчә иртәнге аш ашарга, спиртлы эчемлекләр эчмәскә, тартмаска кирәк. Донор булу өчен теләк һәм сәламәтлекнең яхшы булуы сорала. Теләче районы халкы медицина хезмәткәрләре донорлар көнендә теләп катнаша. Тапшырылган канның да сыйфаты яхшы дип әйтеп узды Казан табиблары. Донор булу өчен иң беренче, наверное, возраст 18 яшьтән дә олорак булсыннар. Ансы бар. Аннан соң икенче моментлары то, что кешенең весы хотя бы 50 килодан да артыграк булсын өчен кирәк. И самое главное, инфекционная безопасность буенча авырмасыннар, гепатитлар белән, ниләр белән авырмаган кешеләр кирәк. В основном көбесе килүчеләр 100% здоровыйлар. Ишенлекләрне алып киләләр, әйбәт кешеләр, нормаль кешеләр по выбору. Килгән өчен бик зур рәхмәт. Киләчәктә дә шулай бергә активно эшләргә кирәк. Кан бирүнең бернинди зыяны да юк. Вот самое главное, чтобы үзеңнең теләк белән, настрой белән килгән кешеләрдә нормаль булыр. Статистика күрсәткәнчә, ел саен 1,5 миллион авыру Россияле донор каны кабул итә. Гадәттә ул пешкән яисә төрле дәрәҗәдәге авыр травма алган, операциялар кичергән, кан югалткан авыруларга салына. Шунысын да әйтергә кирәк, җир йөзендә яшәүче һәр 3нче кеше донор канына мохтаҗ. Олымиша авылында гомер кичерүче Гилмановлар гаиләсе дә моны яхшы аңлый. Әтисенең изге гамәлен улы дәвам итә. Фәннур абый әтисенең кан биргән күзәтергә яраткан. Кемгәдер ярдәм итә алам икән, моңа сөенәм ди Тыйнак Фәннур әфәнде. Әлбәттә, иң беренче 26-нчы менә бүген инде ноябрь, донорлар көне бит инде. Әлбәттә, бу акцияны мен бик кирәк дип саныйм. Ни өчен дигәндә, бу акциядә күп кешенең гомерләре шушы без биргән каннар белән исән кала. Мин бу акцияны бик дөрес дип саныйм һәм менә шушында килгән барлык донорлар көне белән котлыйм. Аларга исәнлек, саулык, сәламәтлек телим. Инде бирүгә килгәндә 35-нче, 34-нче мәртәбә бирәм. Елга 2 мәртәбә тырышам бирергә. Донор көнендә районыбызның 86 кешесе кан тапшырды. Шуларның 17се медицина хезмәткәрләре. Кан салу фондына бу көнне районыбыз кешеләреннән алынган 33 литр кан озатылды. Эльмира Әхмәтҗанова, Илнар Ханипов, Ирек Сафин, Теләче телевидениесе.